Ешел Үзен районының койбер тұрак пунктларында карантин кіртілді. Қыш гриппі ушағын зур ключи аулындағы қышылық фабрикасында топтылар. Қыш гриппі шығанағын тез арада бітіру үшін ошығыш шоралар көрілі. Предприятияда 200 меңге яқын күрке юқ итілешек. Ябы қышылық фабрикасы территориясына йығыш нешік үтіп кірген. Хабаршы біз ашықлады. Кышчылык предприятиесенең бушап калган аңгарларында техника гөрелтүсе генә ишетелеп тора. Эшчеләр кыш гриппының үтеп керүенә әле дә ышанмый. Чираттагы эш иртәсе кышларның баш санын тикшерүдән түгел, аларны юкка чыгару белән башланган. Кышчылык фабрикасында кыш гриппы гыйгышы барлыгы ачыкланган. Кышчылык предприятиесе территориясендә карантин кертелде. Шит кешеләрне эшкә үткәрмиләр, бары тик ветеринария хезмәткәрләре генә эшли. Ешел Үзен районының дистәләгән авылы кыш гриппы таралу куркынычы астында кала. Барысы да предприятиегә якын урында урнашкан. Кара төтен өермәсе бөтен авыл буйлап тарала. Күркәләрне юк итәләр, яндыралар. Кыш гриппы таралу куркынычы булу сәбәпле 175 меңнән артык күркә юк ителәчәк. Фермерлар әйтүенчә, кышлар бер атнайлык үлә башлаган. Йогыш янәшәдәге күлдәге кыргый үрдәкләрдән күчкән диләр. Монда кыргый кышлар аша эләкте ул безгә. Хәзер теге кышларның бетендә күчмә кышларның ялыякларга кайта торган вакытта ул вируслы регионнардан ялыякларга кайтып бара торган кышлар орнитологлар дип әйтәбез инде специалистларның әйтүе буенча алар безгә республикага утырып ял итәләр икән. Гриппның таралуын булдырмау өчен күркәләрне юк итеп яндырылгач аңгарларны дезинфекциялыйлар. Ветеринария белгечләре кыш гриппы таралмасын, зур югалтулар булмасын өчен кышларны ябык урыннарда ныклы контрольдә тотарга кирәк дип кисәтә. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары, Ешел Үзен районы.